Быйыл көзгү чакырылышта Кукмарадан 76 егет Россия кораллы көчләр сафларына басачак. 15 октябрь көнне Кукмара хәрби комиссариатында көзгү чакырылыш комиссиясының икенче этабы үтте. 32 егет армия сафларына басып, солдат шинелен кияргә әзер. Армиядан качмыйм, армияга барырга теләк бар. Ишеткән МВДда шундый физический нагрузка бирәләр. Постоянно син в тонусе, постоянно упражнениялар, әйберләр ясап, шулай вакытны уздырасың. Ераккарак барып карыйсы килә инде, все-таки бер тапкыр барабыз армияга. Ераккарак дөнья күрәсең, ераккарак китсең. Хәрби комиссия егетләрнең һәрберсен тикшереп, армиягә җибәрү яки хәрби хезмәткә алуны вакытлыча кичектереп тору мәсьәләсен хәл итте. На призывную комиссию приглашено 33 человека. То, что касается желания пойти в армию, большинство из них хочет пойти в армию. Даже определяются с родом войск, которых они хотят послужить. Арасында төрлеләре бар, кемдер инде рәхәтләнеп, мин ватанымны сакларга әзер дигән фикер белән килә, кемдер инде бераз икләнә. Араларында сәламәтлекләре какшаганнары да бар. Көзгү чакырылыш 1 октябрьдән 31 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Кукмараның хәрби частьләргә 1 озату 19 октябрьгә билгеләнгән. Россия кораллы көчләрендә Кукмара районыннан бүгенге көндә 150дән артык ир-егет хезмәт итә. Аларның бер өлешен тиздән яңа төркемнәр алыштырачак. Әсел Мөхәммәтҗанова, Динара Хәбибуллина, Марат Сибирҗанов, Азат Нигъмәтуллин, Татарстан яңалыклары.